Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген бездә кунак бар. Алар бөтен барлыкларын, булганлыкларын халкыбызга хезмәт итүче милләтпәрвәр шәхесләр Илдар һәм Миләүшә Гамировлар. Хәерле көн. Хәерле көн, Гөлназ. Менә мин сезне бүген студиягә юкка гына чакырмадым. Аның сәбәбе бар. Сез үзегезнең туган якка битараф түгел. Казанда яшәсәгез дә, һәрвакытта да кайтып торасыз һәм булдыралганча ярдәм итәргә тырышасыз. Э, Сарман, менә сезнең белән нәрсәсе белән кадерле ул? Сарман дип әйтешкә ул инде менә җырларда җырланган Сарман, ул башкаларның күңеленә дә май булып ята, ә инде шул җирдә туган кеше өчен ул бигрәк тә якындыр. Без шул җирдә туып үстек. Безнең Сарманның күбрәк дала, урман, урман ягы түгел, дала ягы инде бездә. Сарманда моң, Сарманда җыр, Сарманнан безнең Илһам абый, Сарманнан безнең Зөһрә апа Шәрифуллина, Зөһрә апа Сахабиева. Менә хәзер яңа җырчылар үсеп килә, Алина белән Азат безнең якташлар тоже. И бик яшь балалар, конкурслар гел үтеп тора, бик алдынгы әле күрербез яңа җырчыларны да дип ышанабыз әле. Яңа җырчыларны яңадан күрербез әле, Алла бирса. Сез Илһам чишмәләре дигән үзегез башлап яңа бәйге оештыра башладыгыз. Менә сөйләгез әле бу бәйге турында. Бу бәйгедә кемнәр катнашты, кемнәр катнаша ала һәм бу дәвамлы булачакмы? Бу бәйгедә 3 яшь категориясендә балалар катнашты. 7 яшьтән 10 яшькә хәтле, 10 яшьтән 13 яшькә хәтле, 13 яшьтән 16 яшькә хәтле конкурс булды. Анда урыннар алдылар һәрберсе, беренче, икенче, өченче урын һәрбер конкурс өчен. Балалар бик шатланып катнаштылар. Бик күңелле үтте бәйге. Район өчен дә үтте инде ул бәйге. Бөтен Сарман районына игълан ителде дә, кем менә катнаша, кем җырлый ала, бөтен балалар катнашты. Күп булдымы балалар? Егермедән артык булды. Мәсәлән, мин Сарманга барып әлеге бәйгедә катнашырга теләсәм, катнаша аламмы? Юк, Сарман ягыннан. Менә Сарманда туып үскән кеше булырга тиеш. Сарманда туып үскән кеше генә катнаша ала ул бәйгедә. Сез яңа илһамчылар эзлисез. Әйе. Яңа илһамчылар. Безнең ул конкурс җәй көне булгач, бөтен балаларны җыеп бетерә алмадык. Киләсен, киләсе конкурсны инде без бик масштаблы итеп үткәрергә җыенабыз. Монда инде безнең җиңүчеләр сарманнар гына түгел, авылдан яшь балалар, кызлар, малайлар булды. Бик шатландылар алар. Дальше әле алга таба тагын катнашырга дип дусларны алып киләбез дип киттеләр. Менә сез бу бәйгене беренче тапкыр уздырдыгыз. Менә яңадан оештырырга, яңадан балаларны җыярга, яңадан илһамнар үстерергә дигән теләк калдымы менә шуны уздырганнан соң? Мәшәкатьле эш бит инде ул, җиңел эш түгел. Финанс ягыннан да, оештыру ягыннан да. Ну, без бит инде э, Сарманның администрациясе белән бик тыгыз элемтәдә эшне алып бардык. Аларның ярдәме безгә бик нык тиде. Чөнки алардан башка без моны үзебез генә инде Илдар белән җырып чыга алмасыйк. Шуңа күрә андый бәйгеләрдә дә без менә киләчәктә дә алар белән шулай бергә эшләргә дигән планнар куйдык инде үзебезгә. Үзебез дә бик ни хисләр кичердек инде без канәгать шундый хисләр бик ошады безгә. Балаларның күзләре янып тора, аларга бит әле бу киләчәккә тагын шундый яңа өметләр уяну дигән сүз инде. Менә киләсе елга Алла бирсә бит әле ТАССРның 100 еллыгы булачак. Шушы бәйге, шушы ТАССРның 100 еллыгы кысасында уздырсагыз, әле ул тагын да җанланыбрак китәр, Алла бирсә. Алла бирсә, әйе. Менә Сарман төбәге, җырларда җырланган Сарман дибез бит инде. Еш кайтасызмы туган якларга? Әлбәттә, безнең әти-әниләр шунда яши бит әле бүгенге көндә. Ике яктан да әти-әниләр безнең әле исән-саулар. Алар белән күрешергә гел кайтабыз инде. Күрешергә генә, кунакка гына түгел, эшләргә дә, ярдәм итәргә дә. Менә унбише бәрәңге алырга кайтабыз. Әйе. Туган якка кайтасы килеп торсын, нигез яшәсен. Нигез яшәгәндә без яшибез, Алла бирсә. Сезнең әле тагын бер зур эшегез булды бит. 30 август көнне сез үзегезнең туган якта Сарманда Илһам Шакировка безнең халкыбызның бөек җырчысы, затлы җырчысы, мәңгелек җырчысы булган Илһам Шакировка сез бюст, һәйкәл дә ачтыгыз. Менә каян башыгызга килде бу? Нәрсә этәрде сезгә менә Илһам абыйга һәйкәл ачарга, бюст ачарга? Минем әти Самара районы Кәүҗәк дигән авылда председатель булып эшләгән иде. Илһам абый, Әлфия апа, без бүтән җырчылар юк иде. Шулар икесе гел киләләр иде, клуб тутырып концерт куялар иде. Без бәләкәй балалар әтиләргә ияреп чыгадыр идек. Аларның бездә кунып киткәннәре дә булды берничә тапкыр. Илһам абый мәрхүм булгач инде, минем белән эшли торган Сарман малай, аның белән сөйләшеп утырдык та, мин әйтәм, әйдә шундый эш эшлибез. Әйдә, әйдә, бергә эшлибез дип сөйләштек тә, аны шалтыраттык Сарманның район җитәкчесенә. Ул бер каршы килмичә ризалык бирде. Шуннан соң эш башланып китте безнең. Һәм Ходай кушып, 30 август көнне сез бу эшне тормышка ашырдыгыз. Теләк тормышка ашты. Бик көчле скульптор малай. Ул Әлфия Авзалова уже берничә памятник ясады. Менә Илһам абыйга ясады. Фәнил Вәлиуллин. Бик аның ярдәме бик күп булды. Шулай ук. Һәйкәл ачылды. Һәйкәл ачылды. Һәм инде ул сезне Сарманга кайткан саен Илһам абый каршы алачак. Һәркемне. Һәркемне. Менә Сарман сезнең өчен нәрсә ул? Сарман ягы, Сарман җире, җырларда җырланган Сарман. Әлбәттә, ул безнең туган ягыбыз инде. Сарман безнең чишмәләре белән бай. Әйе. Без Сарманга кайтсак, чишмә буена барабыз. Без Сарманга кайтсак, бөтен туганнарны йөреп чыгабыз. Сарман безнең Яшәү рәвеше. Безнең йөрәктә яшәү рәвеше. Без бик горурланабыз инде үзебезнең Сарман районында туып үскәнебезгә. Кешеләр белән аралашкан чакта да Сарманнан дисәң, аның инде менә Сарманның өлгесе бит инде Илһам Шакиров. Безнең районны бөтен кеше белә инде. Менә хәзер әйдәгез бергә Илһам абый репертуарыннан э, бер җырны тыңлап китик, аннан сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Яхшы. Авыл кие әйдәгез әле, егетләр. Моңсызларда бер моңлансын, йөрәкләре сызлансын. Моңсызларда бер моңлансын, йөрәкләре сызлансын. Уйна тальян гармуныңны безнең авыл көенә Дәрес саен моңнар тулып керсен авыл өенә. Дәрес саен моңнар тулып керсен авыл өенә. Дөнья студиясендә кунакта менә шулай милләтпәрвәр шәхесләр, җан атып татар халкының җырын, моңын, булганын үстерергә дип йөрүче кешеләребез Илдар һәм Миләүшә Гамировлар. Сез бит әле татарча китаплар чыгару белән дә мәш киләсез, ярдәм итәсез. Менә сезнең менә бу дөньяда яшәвегезнең максаты нидән гыйбарәт? Беренчедән сөйләп киттем инде. Сарман ягы, моң як, аннан китте. Икенчедән менә минем иптәшем Миләүшә Кадрия апа белән Ак калфакта ничә еллар хәзер без татар халкы белән горурланабыз. Бик нык борчылабыз татар халкы э, телен югалта башласа, динен югалта башласа, күршеләр, дуслар, туганнар арасында шундый катнаш гаиләләр булганда телне югалтса бик борчылабыз. Без татар халкында әз генә булса да үзебезнең үзебезнең өлешне кертәсебез килә. Рәхмәт менә шундый булганыгыз өчен, Миләүшә. Син Ак калфаклы бик актив әгъза. Син аның һәрбер чарасында катнашасың, әзерләшергә ярдәм итәсең. Менә нәрсәсе белән җәлеп итте сине Ак калфак оешмасы? Хатын-кызлар оешмасы булганга күрә, мин бик теләп менә э, катнашам Ак калфакның бөтен җыеннарына, утырышларына. Хатын-кызлар белән аралашабыз. Бик күп гореф-гадәтләрне э, искә төшерәбез. Без бит инде алар белән менә үзебез яшәп бөтен шулай үстек. Но хәзерге көндә онытылган күбесе. Ә менә Кадрия Раисовна бөтенесен искә төшерә безнең, кайтара, өйрәтә үзеңне ничек гаиләдә тотарга, балаларны ничек дөрес итеп тәрбияләргә, ирең белән ничек мөнәсәбәтләрең яхшы булсын өчен. Күп әйбер алабыз без аннан, күп әйбергә өйрәнәбез. Шуңа бик кызык. Шуңа йөрим, анда катнашып. Менә Илдар, син каршы түгелме э, Миләүшәнең? Алар бит өчәр көнгә чыгып беткән вакытлары була. Бер дә каршы булган юк. Без әйткәнемчә, без татар халкының белән горурланабыз. Менә шундый анда йөргән хатын-кызларны күрәм бит. Бик акыллы, бик булган хатын-кызлар. Бүтән компания булса, бүтән төрле булса әле мин шикләнеп карар идем. Карар идем. Менә шундый булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Исән сау булыгыз. Алла бирсә, безнең әле барасы юллар алда бик озын һәм сәламәт юл булсын. Менә аралашып яшәргә язсын һәм сез эшләгән һәр эшегезне безгә килеп хәбәр итеп торыгыз. Әле сезнең планнарыгыз зурдан, без аларны халкыбызга җиткерә торырбыз. Рәхмәт. Без, без бу конкурсларны күп еллар үткәрәсебез килә. Әле алга таба тагын да калфак, бүтән юл направлениеләрдә дип әйтик, эшлисебез килә. Шуңа сезгә дә уңышлар. Сез, сезнең сезнең эш барса, сез татар халкын алып барсагыз, без ничек тә Ярып барырга. Ярып барырбыз. Рәхмәт Гөлназ чакыруыгыз өчен. Исән сау булыгыз. Алла бирсә, менә булган эшләгән эшләрегезне без һәрвакытта да яктыртып барырга әзер. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт, рәхмәт бик зур. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта милләт өчен җан атып йөрүче гаилә Илдар һәм Миләүшә Гамировлар гаиләсе булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.